Габдрахман деген документаль фильм тулысынча дип әйтергә кирәк. Габдрахман әфәнденең үз куллары белән язган көндәлегеннән чыгып эш ителде. Фильм кайларда төшерелде? Әйтик, мәсәлән, бу нинди бина? Көчле булып кала белү, алга таба яшәү теләген үзеңдә ничектер барлыкка китерү, булган әйберләрне онытып, киләчәккә өмет белән яшәү, менә шушы әйбер турындадыр күбрәк безнең фильм. Габдрахман абыйның үзе турында да сөйләшеп үтик әле. Бүгенге көндә ул ниләр белән шөгыльләнә? Габдрахман әфәнде бүгенге көндә сканвордлар шишергә ярата. Бер сканвордны да Акчарлар газетасының бер сканвордын да калдырмый ул. Кайсы истәлекләре аеруча да күңелегезгә кирип калды? Әсилектә булганда үзенең авылдашы Гәрәй абый белән танышып ала. Менә уйлап кына карагыз, диме? Әсирлектә ничә мең километр ераклыкта ул Нинди очрашу? Үзенең авылдашын очратып ала. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыруда Бөек Ватан сугышы ветераны, илебезнең батыр улы Габдрахман Сафинның истәлекләрен барларбыз. Аның турында хәтта фильмда төшерелгән. Бу хакта тапшыруыбызның кунагы, әлеге фильмның режиссеры Марсель Мәхмүтов белән сөйләшербез. Исәнмесез, хәерле көн. Хош килдегез. Хәерле көннәр, исәнмесез. Ничек кәефләрегез? Кәефләр Аллага шөкер, яздагыча бер кояшлы, бер яңгырлы. Барысы да тәртиптә димәк. Тәртиптә. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Марсель әфәнде, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле башта сезнең хакта иҗатыгыз турында сюжет карап үтик. Игътибар экранга. Режиссер, алып баручы актер Марсель Мәхмүтовны киң кырлы иҗатчы буларак беләбез. Үзен кино, театр, шоу-бизнеста да сынап караучы. Бүгенге көндә режиссерлык белән тирәнтен шөгыльләнүче шәхес ул. Марсель Казан театр училищесын тәмамлаган Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрында эшли башлый. Тик белем алуын туктатмый, төрле уку йортларында, төрле белгечлекләрдә ан гыйлемен арттыруны дәвам итә. Аннары Галиәскәр Камал исемендәге Академия театрына урнаша. Биредә озак тоткарланмый. Бу чорда инде ул актер булудан тыш үзен режиссер сыйфатында да сынап карый башлый. Узган елны тамашачысына 2 спектакль, 2 юбилей һәм шах-мат әсәрләрен тәкъдим иткән иде. Һәм әйтергә кирәк, алар халык күңелендә үз урынын тапты. Бүгенге көндә ул үзе укып чыккан Казан театр училищесында студентларга белем бирә, актерлык серләренә төшендерә. Үз юлы, үз сүзе, үз фикере бар. Театраль берләшмәләрдә дә хөрмәт казанган шәхес ул. Ә без исә аңа бары иҗади уңышлар гына теләп калабыз. Мин дә әлеге теләкләргә кушылам. Рәхмәт сезгә. Һәм тагын шунысын да әйтеп бетәргә кирәк. Бүгенге көндә инде сезнең тагын бер фильмыгыз дөнья күрә. Ул да булса Габдрахман. Менә чыннан да Бөек Ватан сугышы елларында безнең бабаларыбыз үзләреннән күп көч керткән. Һәм шуларның берсе Габдрахман әфәнде. Әйдәгез әле тамашачыларыбызга аңлатып үтик, кем ул Габдрахман Сафин һәм әлеге фильмның идеясы кемнеке? Габдрахман деген документаль фильм тулысынча дип әйтергә кирәк. Габдрахман әфәнденең үз куллары белән язган көндәлегеннән чыгып эш ителде. Ул аны 87 яшендә язган булган. 87 яшеннән менә 100 яшенә хәтле ул көндәлек бары тик сандык эчендә генә яткан. Һәм бер көнне, бер ел элек дип әйтергә кирәк, Татарстанның халык артисты Габделфәт әфәнде Сафин миңа мөрәҗәгать итте. Менә шушындый көндәлек бар. Бу бит бер карасаң фильм төшерерлек, мондагы мәгълүмат укып кына чыга әле син моны дип мөрәҗәгать иткән иде. Шушы көндәлекне укып чыккач, әлбәттә, иҗат кешесенең ул яктан нерв системасы тынгысыз. Без шул ук мизгелдә картиналар, шул ук мизгелдә ниндидер төрле эпизодлар күрә башлыйбыз. Һәм мин әлбәттә Габделфәт Сафин белән килештем. Әйттем, Габделфәт әфәнде, моннан чынлап та фильм төшерергә кирәк, ләкин документаль булса тагы да әйбәтрәк була. Ветераныбызның Габдрахман әфәнденең үзенең истәлекләрен, үзе әйткән сүзләрен үзен төшереп тә калдырсак дөресрәк булыр дип киңәшләшкәч, инде без менә
эшкә тотындык. Димәк инде бу аның әтисе була, шулай бит? Әйе, Габдрахман әфәнде, Габделфәт әфәнденең әтисе. Аха, аңлашылды. Менә әлеге фильм аша сез халкыбызга нинди фикер җиткерергә телисез? Аның төп максаты нинди? Әлеге вакытта, гомумән әйтергә кирәк, Габдрахман әфәнденең язмышы, аның язмышын бәлкем генә түгел, безнең илдә бик күп кешеләр кабатлагандыр. Бу Бөек Ватан сугышы чоры күпләре безнең тормышына үзенчәлекле ниндидер төрле эпизодлар кертте дип әйтергә кирәк. Ләкин менә шушы Габдрахман әфәнденең шушы язмышка буйсынмыйча үзенең көчле йөрәкле, максатчан булуы, тормышны яратуы, үзен саклап калуы, башның вакытында эшли белүе һәм әлбәттә урынлы вакытта булуы минемчә аны исән калдыргандыр дип уйлыйм. Һәм әлбәттә менә шушындый язмыш биргән сынаулардан чыккач, аның нинди булып калуы шаккаттыра һәм гаҗәпләндерә дөресен әйткәндә. Димәк инде күпләр анардан үрнәк алсын дигән теләктә шулай бит? Әйе, тормышны яратырга кирәк, максатчан булырга кирәк һәм шуны әйтергә кирәк. Кеше ул бик көчле. Менә беләмчә инде актерлар сайлауга, шул вакытта локациялар табуга 9 айга якын вакыт киткән. Ни өчен әзерлек этабы шулай озакка сузылды? Чөнки безнең документаль фильмда художественно-постановочный моментлар да бар, ягъни без андагы булган төрле ситуацияларны экранизировать итеп карыйбыз. Шуңа күрә менә Бөек Ватан сугышына яраклы локациялар ул иске үйләр, урман ягы эзләп табулары бик читен булды, чөнки хәзер үзегез беләсез, бөтен җирдә профнастил, бөтен җирдә обой, һәм менә шушы чордагы локацияларны табу бик читен. Актерлык ягына килгәндә ни өчен? Чөнки менә шушы 9 ай буе актерлар һәм локацияларны эзләүдән тыш, шулай ук сценарийны да бөтен төсмерләрен ныгытып, ничек бар шулай җиткерүдә эш алып бардык. Шуңа күрә актерларны без, ничек дип әйтим, менә бер эпизодны тәгаен аңлаганбыз икән, аны согласовать иткәнбез икән, инде без шул вакытта гына актерларны эзләргә керештек. Безнең төрле театрлардан актерлар катнашты. Абдулла Кариев театры үзем эшләп чыккан, Кәрим Тинчурин театры һәм Казан ТЮЗы, Казан яшьләр театры. Димәк инде монда сез үзегез сайладыгыз, шулай бит? Ниндидер кастинглар үткәрелмәгән дип аңладым. Язылганда ук инде күз алдыйсың ул сценарийны язганда. Кемне уйныйсы, син аны бер барлап куясың да үзеңнең баш миеңдә һәм алга таба аның тавышы белән сөйләшәсең, син аның күз карашы белән карыйсың, аның реакциясе барлыкка килә партнерның диалогына. Алай эшләү җиңелрәк, чөнки син күз алдында кем булуын күздә тотсаң, сиңа язуы да җиңелрәк һәм тулайым бер рәсем күрәсең дип әйтергә кирәк. Әйдәгез әле менә төшерү мизгелләреннән фотосурәтләргә дә күз салып үтик. Монда инде без билгеле Кәрим Тинчурин театр артистын күрәбез. Әйе, тагын кемнәр катнашты? Шулай ук Габдулла Кариев театры артистлары Илназ Хабибуллин, шулай ук ТЮЗдан Евгений, һәм аннан тыш шулай ук безнең технический, каскадерский персонал да булды. Аны да әйтергә кирәк, без шуның профессионаллар белән эшләдек. Безнең фильмда хәтта фашист солдатының формасы да оригинал. Менә бит. Менә шул. Менә шулай да фильм кайларда төшерелде. Әйтик, мәсәлән, бу нинди бина? Әйтик, бу склад. Бу складны эзләп табу бик читен иде. Бу парашют җыя торган эпизод. Габдрахман әфәнде ул парашют десантный войскада хезмәт иткән иңлек. Ул инде сөйли, без беренче тапкыр сикерүе куркытты ди, чөнки беренче тапкыр, икенче тапкыр курыкмады, чөнки аны инструктор җитди, өченче тапкыр тагын куркытты, чөнки без ул парашютны үзебез җыйган идек. Әгәр дә ялгышсак, бетте баш дип язган көндәлегендә безгә дә шушы моментны ничектер күрсәтергә кирәк булгач, без инде шушы кара складка керергә булдык, чөнки урамда көз иде, безгә кышкы вакыт кирәк иде. Менә табигать күренешләренә килгәндә, табигать күренешләрен турында әйтергә кирәк. Лаеш районында күбесе төшерелде. Безгә Айгөл дигән туташ ярдәм итте. Ул Лаешта шулай кинематография бүлегендә эшли. Локациялар буенча без аның белән бергә киңәшләшеп, бергә эзләдек. Локацияларны сайлаганнан соң, әле тагын шулай студийный съемкалар да булды безнең. Без Габделфәт әфәндене студияда төшерергә ният иттек һәм төшердек әйтергә кирәк. Әлбәттә,
Безнең Габдрахман абыйның үзенең туган йортында нигезендә төшерелде. Аннан Менә бу йортта шулай бит. әйе, шушы йортта интервьюда шушыннан анда алынды. Менә шул. Һәм Сабада. Аңлашылды. Һәм монда инде без Габделфәт абыйның үзен күрәбез. Бу аңлавымча студия булып чыга. Студия, шуны әйтергә кирәк. Төп рольдә Габдрахман әфәнденең яшь чагын, минем кардәш, минем дустым, без бергә аның белән инде күптәннән бергә иҗат итәбез. Рафил Галимуллин башкарды. Бу аның минем якын дус булуы өчен генә түгел, менә чынлап та яшьлек фотографияларын карасаң, гомумән Рафил да авылдан чыккан җегет, шуларны чагыштырсаң, миңа калса бу 100% попадание дип әйтергә кирәк. Әйдәгез әле фильмның музыкаль бизәлеше турында да сөйләп битик әле. Автор һәм композитор Зөлфәт Вәлиуллин дип күрсәтелгән. Без монда нинди көйләр ишетәчәкбез? Ниндидер яңалык бармы? Зөлфәт Вәлиуллин, дөрес әйтәсез, Зөлфәт Вәлиуллин белән без инде бик күптәннән эшлибез. Без иҗади партнерлар дип әйтергә кирәк. Күп кенә проектларда кулланабыз. Зөлфәтнең барлык мастерствосы белән мин аны юкка гына маэстро дип йөртмим. Биредә без саундтрек итеп, ягъни фильмның төп җыры итеп, Олы юлның тузаны. Күпләре безгә таныш җыр. Күпләре безгә таныш җыр. Шушы җырны алырга булдык, чөнки Габдрахман әфәнденең көндәлеге дә шушы җырның беренче сүзләре белән башлана. Сизмидек, белмидек яшь гомернең узганын. Менә бит. Шушы көйне без инде төрле вариациялар белән атмосфер дәрәҗәдә каядыр, әгәр дә динамик момент бар икән, динамичный кулланырга тырыштык. Нигездә шушы җырга нигезләнеп эшләнгән контекст. Менә аннан соң мин шундый мәгълүматкә тап булдым. Сез үзегезнең социаль челтәрегезгә хәзер инде без фильмны фестивальләр мәйданына тапшырабыз дип язгансыз. Алда сезне нинди бәйге фестивальләр көтә? Без дөресен әйтик, 39-га якын фестивальгә җибәрдек үзебезнең фильмны. Рәсәйдән тыш шулай ук башка илләргә дә җибәрдек. Кайсы илләргә икәнен әйтеп тормыйм, чөнки башта җиңәсе бар. Алла бирсә. Алла теләсә, Алла бирсә. Әлбәттә, безнең тулы метрлы документаль фильм бу номинациядә көрәшәбез башка фильмнар белән. Шулай ук мөселман, үзебезнең мөселман кино фестиваленә дә бирдек. Минемчә, мин үзем шушы фильмга уңышлар телим. Чөнки минемчә тема бик актуаль, күпләребезгә актуаль. Бу бөек ватан сугышыннан тыш булган вакыйгалардан беренче очракта кеше язмышы турында. Менә шушындый бәлкем кабатланыр да язмышка бирелмичә көчле булып кала белү. Алга таба яшәү теләген үзеңдә ничектер барлыкка китерү. Булган әйберләрне онытып, киләчәккә өмет белән яшәү. Менә шушы әйбер турындадыр күбрәк безнең фильм. Димәк, зур өметләр баглыйсыз, шулай бит? Менә Габдрахман абыйның үзе турында да сөйләшеп битик әле. Бүгенге көндә ул ниләр белән шөгыльләнә? Габдрахман әфәнде бүгенге көндә сканвордлар шишергә ярата. Бер сканвордны да Акчарлар газетасының бер сканвордында калдырмый ул. Бөтенсендә шише. Икенчедән, ул бик тә җыр телле. Өченчедән, искиткеч хәтерле дип шуны да әйтеп китәргә кирәк. Хәтта күңелләре тулып киткәндә җырлаштыргалый да. Габделфәт әфәнде миңа берничә видеосын җибәрде. Шуны да әйтергә кирәк, аннары ул юморт һәм шаяртырга ярата. Менә шушы интервьюга барганда ул күп кенә сорауларга шаяртып җавап бирде. Шуңа исебез китте безнең. Шул һәм инде шуны да әйтергә кирәк. Ул, беләсезме, шөкер итеп яшәүче кеше. Аның өендә без нәрсәгә игътибар иттек? Аның өендә барсы да тиешенчә. Бер кашык анда, бер тәлинкә, бер чокыр. Артыгы юк. Артыгы юк. Әйе, ул менә юкка гына әйтмиләр бит, кеше бу дөньяга кунакка гына килә. Миңа калса, бу аның девизыдыр дип уйлыйм. Ул үзенең тормышының күпмедер гомерен соңгы көн итеп яшәгән, шуңа күрә менә бу аның алга таба да тормышында ниндидер йогынты ясагандыр дип уйлыйм. Менә аның сөйләүләреннән чыгып, кайсы истәлекләре аеруча да күңелегезгә кирип калды? Беләсезме, нинди истәлек күңелгә кирип калды? Ул әсирлектә булганда аларга ипи таратканнар. Башка колонияга күчер алдыннан. Һәм ул әсирлектә булганда үзенең авылдашы Гәрәй абый белән танышып ала. Менә уйлап кына карагыз, димә. Әсирлектә ничә мең километр ераклыкта ул Нинди очрашу? Үзенең авылдашын очратып ала һәм шушы авылдашы
каядыр эшли торган була һәм немец солдатларыннан перчаткалар һәм башка әйберләр урлап, аларны ипигә алыштыра торган була. Шулай итеп ашатып, ул Габдрахман әфәндене саклап килә. Ләкин менә күчкәндә, шушы ипине өлешкәндә, Гәрәй абый Габдрахман абыйга бу ипине алуга ук ашап бетерә күрмәс янхар өчен, аңа опилка кушылган, бүлгәләп аша дип кисәтеп җибәрә. Һәм менә шушы кисәтү аркасында Габдрахман әфәнде исән кала. Чөнки аның сөйләве буенча шушы поездда бер 80% кеше кызганыч теге дөньяга китеп бара. Һәм ул әйтә, мин үз кулларым белән шушы дусларымны бергә барган кешеләрне вагоннан ташлап калдырырга туры килде дип сөйләгән иде. Мин әлбәттә аның кебек хәзер үк бөтен нечкәлекләрен биреп бетерә алмыйм, ләкин ул сөйләгәндә безнең барлык команданың күз яшьләре килде дип әйтергә. Булар димәк фильмда бар. Булар фильмда ул вакыйгаларны үзе сөйли безнең фильмда. Менә тамашачыларыбызга әйтеп үтик инде, фильмны кайчан күреп булачак? Алла теләсә, фильмны без һичшиксез фестивальләрдән ниндидер булса да нәтиҗәләрне белгәч, һичшиксез районнар буенча алып барырга исәп, безнең һәм үзебезнең Казаныбызда да берничә показ ясарга исәп. Менә бит инде бүгенге көндә фильм әзер. Фильм төшергәнче сезнең бит инде башыгызда ниндидер картина булгандыр. Ул менә бүгенге чынбарлыкка тәңгәл киләме, әллә инде эшләү дәверендә үзгәрешләр дә кертелдеме? Үзгәрешләр кертелде шушы әзерлек вакытында. Шуңа күрә дә әзерлек заграк булгандыр дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки мин үзем шундый кеше, мин тәсвирләп эшләргә яратам. Инде эш башлагач, нәрсәдер турында уйлап, кире артка борылып, моны былайрак эшләргә кирәк иде бит дигән фикерләрне яратмыйм. Мин барлык идеяларны һәм фикерләрне ярның бу ягында уйлап калдырырга тырышам, теге якка чыккач үкенмәскә яки яңадан башка әйберләр булмасын өчен. Шушы әзерлек вакытында без сценарийны бер 15 булмаса 20 тапкыр үзгәрткәнбездер. Ни өчен? Чөнки әлбәттә беренчедән син бер локацияны күз алласаң, эзли башлагач, кызганыч андый локацияны табып булмый. Һәм син альтернативалар эзли башлыйсың. Менә шушы альтернативаларга да бик күп вакытлар китте. Аңлашылды. Сез режиссер булудан тыш мөгаллим дә, шулай бит. Хәзер әйдәгез шул хакта да сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Алдарак әйтеп үтелгәнчә, Марсель Мәхмүтов безгә мөгаллим буларак та билгеле. Ул Казан театр училищесында да, Мәдәният һәм сәнгать институтында да белем бирә. 2012 елда Габдулла Кариев театрыннан киткәч, шул көнне, киткән көнне, миңа Татарстанның атказанган артисты Инсаф Абдулла шалтырата. Марсельде театр училищесында эстрада курсына мастер кирәк иде. Синең килеп карыйсың килмиме диде. Мин дә әлбәттә шатландым, чөнки мин театрдан киткәч үземне кая куярга белмәдем. Рәхәтләнеп анда бардым. Һәм укыта башладым. Һәм әлбәттә беренче очракта минем өчен актер кеше буларак, актер профессиялы буларак, анда укыту теге үзеңне әзрәк тонуста тоту дигән сүз. Чөнки син укытканда чыгып студентларга күрсәтәсең, барыбер үзеңә дә уйнарга туры килә. Менә шушы моментлар ошый бу профессиядә. Сүз әлбәттә профессиональ дәрәҗәдә укыту турында бара. Тик моңардан тышта Марсель әфәнде актерлык осталыгы буенча дәресләр бирә. Без шулай ук 2011 елда актерлар йортында беренче татар балалар театр студиясын ачып җибәрдек. Нур студиясын, аның җитәкчесе безнең мәшһүр Наила ханым Гараева. Без инде менә ничә ел дәврендә төрле спектакльләр куеп балалар белән Галескар Камал театр сәхнәсендә, Курчак театры, Әкият театры сәхнәсендә үзебезнең спектакльләребезне сәхнәләштердек. Дәресләрдә Марсель Җәмил улы укучыларын тамашачыдан кыйынсынмаска, сәхнәдә үзеңне иркен тотарга, персонажның хис кичерешләрен үзең аша үткәрергә, аннары шуны дөрес итеп тамаша кылучыларга тапшырырга өйрәтә. Аннан дөресен әйткәндә, беләсезме, кайвакыт шушы яшьләр белән эшләгәндә, син заманда каласың, заманнан чыгып калмыйсың, һәм бу да ниндидер күңел этәргече бирә сыман. Без исә режиссура һәм продюсерлау бүлеге студентлары белән ачык дәрес карау бәхетенә ирештек. Чын актерлар менә шулай тәрбияләнә икән. Селедка. Да, дайте мне селедки. Это что, лук? Да, дайте мне селедки, дайте мне лук, дайте мне много всего. Я хочу есть! Я хочу!
Белүемчә, сез укучыларыгызга белем бирүдән тыш аларга тормышта үз юлларын табырга да булышасыз. Хәтта күп кенә сезнең укучыларыгызны да беләм. Алар бу хакта сөйләделәр. Ничек уйлыйсыз, һәр укучыгыз киләчәктә артист булырга тиешме? Юктыр дип беләм. Беләсезме, менә Казан театр көллиятендә укытам, шулай ук Мәдәният институтында укытам, шулай ук Нур студиясын, Татар балалар студиясын җитәклим. Бөтен җирдә укытканда да аңлыйсың яшьләрне бигрәк тә. Күбесе актер булмаячак. Беренче курстан соң аңлыйсың. Бу хакта үзләренә әйтәсезме? Юк. Ләкин бу мәктәп, менә шушы актерлык мәктәбе, ул тормышта һәр вакыт кирәк булачак. Ни өчен? Хәзер бигрәк тә. Чөнки социализация дигән әйбер хәзерге вакытта күбегез беләсез, бөтен нәрсә телефонга күчте, бөтен кеше төшерә, үз-үзеңне иркен тоту, бернидә киеренкелекләр булмауны тудыру белән шөгыльләнә. Мин укыткан шушы Мәдәният институты һәм театр көллияте. Ул беренчедән үз-үзеңнән канәгать булырга, максатлы булырга, үзегез беләсездер бәлкем, сездә театрда эшләгән актерлар, алар беренче очракта фанатлар. Алар үз эшләрен бик каты ярата. Әгәр дә син беренче курстан мин актер булам дип уйлагансың икән инде, син актер булудан тыш башка беркем дә булмаячаксың. Аңлашылды. Ни кызганыч, Марсель әфәнде, шуның белән безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Якынлашып килүче җиңү көне уңайыннан тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Чын күңелдән якынлашып килүче җиңү бәйрәме белән барчабызны да котлыйм. Дөньяларыбыз тыныч булсын иде, йөргән юлларыбыз хәвеф-хәтәрсез булсын, исән-имин булыйк. Сезне дә ихлас күңелдән әлеге бәйрәм белән котлыйбыз. Хезмәтегезне халкыбыз бәяләсен һәм әлбәттә инде тамашачыларның күңеленә хуш килсен дигән теләктә калабыз. Барлык эшләрегездә дә уңышлар телибез. Сау булашабыз. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.